Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Минем исемем Рамил. А я Алина. Без икебез дә Халыклар дуслыгы орденлы Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты Государственного ордена Дружбы народов ансамбля песни и танца Республики Татарстан. В нашем коллективе работают более 100 человек. А вы хотите узнать о них поближе? Тогда смотрите нашу передачу Творческая среда. «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Иҗади чәршәмбе тапшыруының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле җырчысы, Татарстанның ат казанган артисты Фәрит Гафиятуллин. Фәрит, хәерле көн, ничек хәлләрем? Аллаһка шөкер. Бик яхшы. Менә шушындый матур көнне синең белән әз генә әңгәмә корып алыйк әле. Безнең барлык геройларыбызга инде иң беренче бирелә торган соравыбыз, дөресрәге иң беренче бирелә торган 3 соравыбыз: кайда тудың, кайда үстең, кайда укыдың? Туган яклары һәрбер кешенең иң якын ягы инде ул минем Күкмара районы Зур Сәрдек авылы. Мин шунда туып, шунда 10 класс укып, шуннан чыккан кеше. Бик авылыбыз мактаулы, зур, данлыклы авыл. Күптәннән инде аны белмәгән кеше юк. Безнең теге артистлар даирәсендә дип әйтим соң, безнең өйгә керүче артистлар да бик күп булды. Менә шундый якта, шундый йортта туып үстем. Бу инде сезнең авылга гастроль белән килгән артистлар шулай кереп кунгалаган инде сезгәме? Безнең клуб янында гына безнең өй. Әниләр, әтиләр инде үз танышларын каршы алган кебек, кунаклар шулай кунакларын каршы алган кебек көтеп алалар. Син алайса кичкенәдән инде бу безнең танылган җырчыларыбызны белеп, алар белән шәхсән танышып үскән кеше. Ул вакытта бит инде әллә кем ул җырчымы, кем ул кичкенә вакыттан алып инде үсә башлагач икестерләр аңлыйсың безгә. Күп кеше керә торган иде. Сарасалыкда кергәне бар. Җавахир Сәлахован да, Фәрҗан Сәлаховлар инде. Бик күп кеше кергән бар инде. Фәрит, музыкага мәхәббәт сиңа каян барлыкка килде? Бу минем әнидән, әлбәттә әтидән дә дип уйлыйм инде. Әни безнең бик җырларга ярата торган иде. Ашлардан монда шундый бәйрәмнәр булса, элек бит инде ул бик күп була торган иде. Шундый җыелган вакытларда аның гел әйдә сәрвәр җырлап дип җырлата торганнар иде инде. Инде дә булса матур берәр җыр җырлый торган иде. Шул истә калган. Әти дә җырларга ярата иде. Ул бик шаян җырлар, шундый такмаклар, шундый ниндидер, шундый берләр җырларга ярата торган иде. Әле безнең 3 яшь вакытта гитарада уйнап утырам да, әби исән вакытта әби әйтә: "Менә синең бабаң да шундый скрипкада уйнап йөри торган иде, үзе ясаган скрипкада" ди. Мин аның шундый фотосын соңрак кына әле таптым. Аннары безнең янында гына клуб, зур инде ул.
2 этажлы агач клуб, сен күргәнең бар аны. Анда безнең килмәгән концерт, килмәгән цирк, килмәгән Курчак театры, бөтен театрлар барсы да килеп, анда безнең афишалар атна буена бердә үзелми торган. Менә шулар барсы да уйнагандыр инде шундый. Җырчы булу, сәхнә кешесе буларга шулар барсы да йогынты ясагандыр. Син шулай кичкенәдән сәнгать белән кызыксынып үскәнсең инде. Һәм сезнең авыл мәдәният йортында үзенә күрә бер кичкенә генә филармония булган инде. Анда мин үскән вакытта булдым икән, кичкенә вакытта булдым икән, минем абыйлар йөргәннәр, анда хәтта ки духовой оркестр булган. Сәрвәр Галләмович диләр, шундай бер кеше җитәкчелек иткән белән. Духовой оркестр. Аның кораллары әле күп анда булды, оркестр үзе эшләмәде. Зур хор булганым белән мин анда авылда. Бу коллективта барысы да шул авыл кешеләре уйнаган, җырлаган индеме? Анда клубның эшләвенә килсәк инде, ул гел гөрләп тора. Анда төрле бәйрәмнәр, бөтен кеше җырлый, бөтен кеше бии дип белерсең, шундай иттереп үтә иде. Артистлар да бик күп килә торган иде бездә инде. Әйткәнемчә, Сара Садыйковага кунып киткәннәре бар. Kızları yıklamağın, kızları yıklamağın, sandığaç sayrak çağırıp boz yağına toğan. Garmon oynat bir şeylendim, bandasına vuranların, yegit gilge şıgırıp çıkmayıp yoklağın sigen yarın. Öpgeledim sandığaçka, öpgeledim kızlarga, garmon oynat yürüyüm hazır köktəgi yıldızlarga, garmon oynat yürüyüm hazır köktəgi yıldızlarga. Менә кичкенә вакытта җырчы булам дип хыялландыңмы? Бар иде андай хыялай, әле хәтерлим. Кайдыр зур классларда инде ул хат яздым шул филармония вакытта, филармония консерватория шунда. Кайсынадыр хат яздым инде. Сездә эшлисе килә, консерватория дип яздым бая, ничектер шундай ишетә калган. Сездә эшлисе килә, сезгә артист буларга теләгем бар, шулай нишләргә кирәк, кая барырга, кемгә барырга дип хат яздым да мин гаражда Ничәнче инде. класста идең? Белмим, 18 мен, 9 мен шул тирә булгандыр инде. Китәргәме юкмы дигән вакыт булгандыр инде ул. Я шул 8-дән соң инде элек. Я уннан соң китәйек бит инде. Гаражга кирдем дә шулай яздым үземчә. Яздым да, нары укып утырдым да, ятып ташладым. Бу хат филармониягә китмәде инде. Ул вакытта юк, ул вакытта булмады. Армиядан кайткач кына ул яңадан бер төпле фикер булды шундый. Ул вакытта армиядан кайттым да мин безгә сөйләшеп отырганда тагын артында инде тагы да шул Фердинанд Сәләхов килгән булган. Минем абый да җырларга бик ярата торган инде. Аны тавышы баритон. Ул аны чакырып, шунда тыңлап, ничектер шулай үзенең адресларын ниләрен биреп калдырды дип инде миңа сөйлиләр, әтиләр инде. Абый белән бармаган инде ул вакытта ничектер шунда артист булу әллә ничектер бик җитди нәрсә түгел иде инде ничектер шунда. Җитди эш дип санамагансыз инде. Инде юлга басу шунда. Шундыйрак дип уйлыйлар инде шунда. Вот шул хатны инде, шул хат белән миңа туры килде барырга. Фердинанд Сәләхов янына шулай бардым мин армиядан кайтып. Күпмедер бер ел үткәннән соң. Әле менә бу армия чорын без уздырып җибәрдек, алайда кире әйләнеп кайтыйк. Әле менә шушы балачактан соңгы чорыңа, мәктәпне тәмамлаганнан соң син инде армиягә хезмәт итәргә киттең, шулаймы? Армияга без 10-ны бетергәч автошколада укыдык та без. Инде хәрби хезмәткә киттек, бөтенебез җырлашып, рәхәтләнеп вакытта шундый мин солдат булам дип сөенеп рәхәтләнеп җырлап китеп барды, озатулар инде шундый хәлләр булды. Кайда хезмәт иттең?
Армияда мен башта Қазақстанда булдым. Учебка инде ол Қазақстанда күпмедер булгач. Анар киттим Өзбекстанга, анда Термез шәһәрендә тагын безнең әзерләнү булды күпмедер шунда. Анар Афганистанга киттек инде. Анда Афганистаннан чыгуда катнаштым. Шуннан Шик буенда калганы без пограничник. Безнең ярсу гомерләрнең саф көннәрен сугыш урлады. Мәңгелеккә язмышларны кара кайгыларга орады. Афган җиле исә, Афган җиле безнең йөрәкләрне тилгәләп, яуда ятып калды якын дуслар, кайта алмадык илгә бергәләп. Афганистаннан исән-сау әйләнеп кайткач инде син инде җитди шундый карарга килдең име? Җырчы булам дип инде син димәк карар кылгансың. Җитди карарга килдем. Армиядан кайткач мен 1 ел автотранспорт техникумында укыдым. Анда бергә хезмәт иткән малай минем тәкъдим итте инде. Әйдәгез шулай керәбез бергә укыйбыз дип Айрат Мингазов. Күп еллар гаида эшләде. Без аның белән кердек. Аларда тордым әле мен инде Казанда торырга урын юк иде. Аларда яшәп 1 ел укыдым. Анда старостаем шулай. Ведомстволар неләр тутырып шунда, шундай Активист та булгансың әле син. Ну, бөтенсен ташлап, вот шулай иттереп, теге хат белән шулай иттереп киттем дә шундай карарга килдем. Чынлап та китәм дип, китәсеңме, китмә дип әйтүчеләр дә булды. Минем инде әти гомер буе механизатор, техника белән бәйле кеше, шуңа күрә ул ничектер аның тегегә дә якыны кебек. Барыбер бу җыр үзенә тартты. Вот шундай кискен борылыш булды инде. Мәскәү училищесында 4 ел укыгач, Винер Хасанны да укыдым инде дип әйтергә кирәк. Чөнки ул бит инде бәйле безнең ансамбль белән ансамбльгә кереп китүендә аның белән уку нәтиҗәсе бит инде ул. Дөресен әйткәндә ул безне әзерләде бит инде. Үз ягына таба һаман теге. Шуган кешеләрне үз репертуарын өйрәтеп, ансамбльгә кирәк була дип Петрусева Галина Денисовна дигән бар иде, анда укыдым мен. Минем укытучылар шактый күп булды. Эмиль Җәләлетдиновта да укыдым мен күпмедер. Аннары Әлфия Загидуллина мин бетергәндә ярты ел анда булдым инде. Ансамбльгә эшкә килү теләге кайчан барлыкка килде? Ансамбльгә эшкә килү теләге, мин аны дөресен әйткәндә нишләптер шулай килеп чыкты. Мин үзем теге озак уйлый торган кеше. Мин ул вакытта ул Винер Хасанны әйтүенә карап күбрәк киттем инде ансамбльгә. Үзем теге әле мин Хәмдулла апа белән Башкортстаннарда теге гастрольләрдә күп йөри торганым инде 2 ел аның белән эшләдек инде без эшкә килгәнче. Ничектер филармониягә тартуы бар иде. Филармониядә мин сезон ачылу, сезон ябылуларда да концертларда катнашкан инде ул вакытта. Укып бетердек тә шулай искә төште менә хәзер. Директорга ул вакытта ни бар иде? Юллама бирү. Директорга керәсең дә, анда комиссия кебек укытучы утыра, саннан директор утыра, комиссия утыра инде. Синең теләгең ничек, кая барасың? Дип сорыйлар бит инде. Әйтәм, мин филармониягә бармам да инде дигән кебек шунда. Мин бит анда эшлим дә,
Dağın kitemiz bana gastrolga şoy. Мишлин хайшында барам. Абир Хасанны тотты да Uzakta Filarmoniyanın direktörü Asfat Zıfarıç. Аңа шалтырата шуннан инде директордан. Асфат Зыфарыч біздің мұнда Гафиятуллин Фарид сізге не бір филармонияға кірем деп müracaat etdi mi de? Yok de, Vil bine Osmanov diye keldi de, әлі Фарид келмеді de, yok de. Мен дашлап бермеді келдерге de Vil da. Мына яrar aysa, все, бітті, yok, бармаған әлі яrar ансамбльге aysa менің білән дейді, мен шолай ансамбльге кіріп, анда эшли башладым. Үзең дә сизмәстән ансамбльдә эшли Әлі башлаган мен инде. башта кеттім гастрольге, Хамдан апа белән. Хамдан апага әйтәм, все, мен киттем. 1 августта эшкә чыктык. Хамдан ападан киттем дә мен 30-ларым шунда кайтып Башкортстаннан китәс. Монда эшкә килдем. Мен менә шуннан безнең скоро тиздән минем 30-нчы сезон ачыла. Субханалла. Юбилей. Фәрит менә ансамбльдә 30 ел эшләү дәврендә кайсы шәһәрләрдә гастрольләрдә булдың? Шулар барысы да истә калдымы? Бик авыр сорау бит инде бу. Монда бер көндәлек алып барсаң, бер дәфтәр булыр, 24 битлектәге һәрбер шакмаклы диге язып барсаң. Күп бит инде ул бик аларны истә калдыра. Тагын да авыррак сорау бирим әле алайса. Менә ничә километр юл уздың? Анысын язып бармадыңмы? Ансына спидометр куярга кирәк бер җиргә. Безнең җыр һәм бию ансамбле бит инде Татарстанда, Россиядә гына түгел, чит илләрдә дә еш чыгыш ясый. Менә кайсы чит илләрдә булырга туры килде сиңа? Без бергә булдык инде синең белән. Германия, Франция, Испания, Италия, Франция, шул якларда. Төркияләр инде. Франция, Египетта булдык бугай. Күп инде, күп. Ярты җир шарын гизгәнсең инде. Иҗат юлыннан гаилә тормышына кирип алыйк. Син бит инде безнең ансамбльдә тормыш иптәшеңне дә очраттың. Менә әйтәле хәзер үзеңнең инде хәләл җефтең турында да тамашачыларыбызга сөйләп бир. Җәмилә минем хәләл җефтем ул да ансамбльдә хезмәт итә бүген көндә. Без аның белән ансамбльдә таныштык. Хәзер инде Аллаһка шөкер 2 балабыз бар, кызлар, матур итеп укып эшләп йөриләр. Җәмилә ул безнең ансамбльнең хор төркеме җырчысы. Җырчы булып эшли. Менә кызларыгыз инде зурлар бит инде сезнең әйме. Мәктәпне тәмамладылар. Инде мин беләм, тамашачылар да белсен инде алар алтын медальгә тәмамладылар. Шундый акыллы, уңган, тырыш кызларыгыз, игезәк кызларыгыз сезнең әйме. Менә алар сезнең юлны сайладылармы? Кайсы юлдан киттеләр? Аларның юллары үзләренеке, үзләренең сайлаган һөнәрләре медицина буенча киттеләр инде алар. Бүген көндә 4нче курста университетта укыйлар, медицинский университетта. Әле бик тырышып укыйлар. Эшләп тә йөриләр инде хәзер.
шул җырга, шигырьгә, шул бик үзләре битараф түгел, шигырь ятларга, сөйләргә, үзләренчә хыялланырга бик яраталар ул яктан. Җырлап та куялар шунда кисәк-кисәк. Бик матур тавышлары, дуэт белән дә җырлый алалар. Кадыннарына барыбер сездән шушы иҗатка мәхәббәт сеңгән инде, әйме? Ул ягы бар, ул ягы бар, ләкин медицинага китүләре минемчә әйбәтрәк. Ни өчен? Ни өчен дип инде. Җырчының ничек кенә булмасын, аның гомере җырчы буларак. Сәхнәдә кыскарак. Инде медицина өлкәсендә анда һаман укырга кирәк, һаман үзеңнең белемеңне арттыра торырга кирәк, һаман башың эшләтергә кирәк дигәндәй күпме эшли аласың, шуның кадәр миңа калса эшләп була торгандыр. Ты мое дыхание, утро мое ты раннее, ты и солнце жгучее, и дожди. Всю себя измучаю, стану я самой лучшею, а по такому случаю ты подожди. По такому случаю ты подожди. Менә ансамбльдә бит инде син шушы 30 ел эшләү дәврендә төрле җырлар башкардың. Озын халык җырлары да, тиз җырлана торган җырлар да башкардың. Менә синең күңелеңә шушы җырларның кайсысы якын? Минем күңелгә, беләсеңме нәрсә, минем күңелгә хәзер үзем җырлый алмый торган җырлар якынрак дип әйтим соң. Шундый матур җырлар бар. Ул бөтенесенә дә тан кирәк, нык сәламәтлек кирәк бит инде. Андый җырларны кызганычка каршы мин менә хәзер җырлый алмый торганмындыр. Ләкин мин аларны бик яратып тыңлыйм. Күп инде алар әкрен җырлар, кызу җырларны түгел, мин әкрен җырларны, салмак җырларны, менә шулай моңлы җырларны, шундый җырларны яратамрак. Ул әллүкиләр менә сырнайлар бит инде син башкара торган. Мин тыңлау турында әйтәм. Әйе. Син үзең дә бит бу җырларны бик оста, шундай югары һөнәри осталык белән башкарасың. Менә минем уйлавымча, тамашачылар да сине күбрәк шушы озын җырлар башкарганың өчен яраталардыр. Чөнки бу озын җырларны һәр җырчы кеше дә тиешенчә җиренә җиткереп башкара алмый. Менә син бу җырларны югары һөнәри дәрәҗәдә оста итеп башкарасың. Афәрин дип әйтәсем килә сиңа, Фәрит. Әле алда менә сиңа шушындый озын җырларны да, кыска җырларны да күп итеп башкарырга насыйп булсын иде дип телисе килә. Рәхмәт. Şiver kızları suğa bora, çilek yenite hasap, sana doğaşlar kunup sayı, diyanetesine basıp. Keşke sana doğaşlar kunup sayı, diyanetesine basıp. Tulan iken çilegine karağında uze kurra çilege. Tulan iken çilegine karağında uze kurra çilege. Фәрит, менә кеше тормышында яхшы кешеләр дә, кызганычка каршы начар кешеләр дә очраштыргалый. Менә синең тормышыңда сиңа уңай йогынты ясаган кешеләр булдымы һәм кемнәр алар? Андый кешеләр күп инде ул. Кайберләрен әйтсәк, ансамбль турында сөйләштек, ансамбльгә килгәнче училище турында сөйләдек. Өзең беләсең, Венер Хасан безнең бит инде күбебезнең язмышында зур роль уйнаган кешеләрнең берсе бит инде ул. Аны әйтеп китәргә кирәк, орны җәннәттә булсын. Аны искә алып китү кирәк. Аннары әле минем
язмыш тагын сәламәтлек саклау белән дә бәйле үземнең фәрештә дип әйтергә була. 7-нче хастаханәдә бүлек җитәкчесе ул ревматология буенча Рая Гаязовна Мухина, син инде беләсең, без аның белән чыгышта ясаган бар. Шунда бик җырларга биргән. Сәнгатькә гашык кеше. Гашык кеше инде шул хәтле. Аны әйтеп китәргә була. Хәмдүн апа Тимергалиева үз чиратында ул да бик зур роль уйнады, әлбәттә. Андый кешеләр бар инде. Фасил абый Әхмәтов белән дә йөргән булды безнең Мара якларында. Әле мин укыган вакытта ул инде якташ буларак безне шулай җыеп ул вакытта Вафира Гизатуллина, Гүзәл Сафиуллина без шулай Фасил абый концертлар куеп йөри торган идек. Ул да истә кала торган вакытларның берсе дип әйтергә кирәк. Более 25 лет врач и пациент вместе, а сегодня они на нашей сцене. Фәрит, менә безнең коллективыбызга хәзер бик күп кенә яшь җырчылар килә. Менә синең фикереңчә, алар менә ансамбльнең киләчәге булырлык җырчылармы? Син инде хәзер шундый тәҗрибәле җырчы буларак, менә аларга карата булган синең мөнәсәбәтең һәм фикерләрең ниндирәк? Киләләре кайберләре бигрәк тә матур тавышлы, шундый менә соңгы килгән берничә кыз матур тавышлы, шундый татар җырларында кирәк буларга тиешле моң бараларда шундый кешеләр килә, киләчәге әлбәттә бар. Мондый әлбәттә тамашачысы да кирәк, тыңлыйм дип тора торган. Андый җырларга булдырырлык кешеләр бар. Булдыручылар бар, тыңлаучы бетмәсен иде менә шунысы. Әйе, онсы да хак. Шуннан да ансамбльгә бик күп яшьләр килә, җырчылар да, биючеләр дә, музыкантлар да. Менә алар безнең дәвамчыларыбыз булсын иде. Без кайчандыр кемнеңдер дәвамчысы булган кебек, алар да инде менә безнең дәвамчы булып, ансамбльнең дәвамчылары булып, безнең ансамбльгә инде тугры хезмәт итсеннәр иде дип телисе килә. 30 елга кире кайту мөмкинлеге бирсәләр, син кайсы елны сайлар идең? Җырчы булыр идеңме яки инде башка һөнәргә кирип китәр идеңме? Белмим, әйтеп булмый, язмыштан узмыш юк дип, шулай язган, шунда эшләргә язган булган инде менә ничек язган, шулай килеп чыккан. Шуңа күрә язмышка бердә зарланасым килми, ансамбльгә килүем белән үземне ялгыштым дип әйтәсем килми, чөнки әллә инде авыр елларда булды бит әле ул без эшли башлаган вакытларда. Теге илдә үзгәреш еллары бит инде үзгәртеп кыра торган. Безнең ансамбль ничектер үзгәртеп кыруга бик бирешмәде ул. Үзгәрмичә үз орнында нәкъ ничек кирәк шулай бүгенгә кадәр үзенең эшен үзенчә дәвам итә. Шуңа күрә зарланасым килми. Бәлки язмыш ничек язган шулай барасың, бәлки мин бүтәнчәгә борган булыр иде. Аны каян беләсең? Әйе. Шулай язган, шулай бердә
дөрес булмаган их дип әйтмәс идем. Yaşlı süygen yarlar Yatka kalasan Şular üzdeklerini Менә бу көннәрдә бит инде синең олуг юбилей көннәрең име, шундый зур түгәрәк датаны билгеләп үтәбез. Кайсын әйтәсең ул ансамбльгә килүгә 30 елмы әллә Монда бит әле 2 түгәрәк дат икән име. Ансамбльгә килүгә дә 30 ел һәм инде сиңа да әйтик 18 яшь име. Дәйе. Менә шушындый юбилейлар көннәрендә шундый сорау бирәсем килә сиңа. Син үзеңне бәхетле кеше дип саныйсыңмы? Бәхет нәрсә соң инде ул? Бәхет ул бәхетсезлегең булмаса бәхетле буласың, шул ничек? Яраткан эшем бар, яраткан гаиләм бар. Эштән берәү әйткән шулай, эшкә яратып теләп барырга да, теләп өеңә кайту, инде ул тагын бер уже бәхет дигән сүз. Шул яраткан гаиләм, балалар, Аллага шөкер. Яраткан эшем, бүгенге көндә бәхет дип әйтергә кирәк, барсы да бергә җыелып, шул зур бәхет инде ул бер. Фәрит, сине шушы олуг юбилеең белән чын күңелемнән котлыйм. Шәхсән үземнең исемнән, ансамбль исеменнән сиңа әле бик күп еллар ансамбльдә эшләргә насыйп булсын. Тамашачыларга син бик кирәк, коллективка син кирәк. Саулык, сәламәтлек булсын, иҗади уңышлар булсын. Һәм шулай бергә матур иттереп безнең милли сәнгатебез өчен эшләргә насыйп булсын иде. Менә безнең тамашачыларыбызга, безнең концертларыбызга яратып килгән, яратып тыңлаган тамашачыларыбызга нинди әйтәсе сүзләрең, теләкләрең бар? Нинди әйтәсе сүзләр дип беренчедән зур иттереп рәхмәт әйтергә кирәк, чөнки хәзер үзең беләсең, халык җырлары дип теге әкрен генә вакыт алып, ниндидер мурашкалар көтеп утырырга вакыты да юк кешенең. Шуңа күрә килгән кешегә зур иттереп рәхмәт әйтергә кирәк. Тыңларга дип килгән кешегә ул үзенең вакытын шуңа сарыф итә икән. Ул күңеле белән тартылып килсә инде сүздә юк, ул бик каты зур әйбер ансы. Менә ансамбльгә әлбәттә шушы юлыннан барырга һәм инде нәкъ без үзебезнең өстебезгә алган вазифаны тагы да моннан соң да яхшы иттереп башкарырга, син әйтеп киткән озын җырлар белән бер дә шул юлдан талый булмыйча, төрле вакыт була, төрле репертуарны менә монда аңламыйлар дип эшләргә туры килә бит инде. Ләкин ул ялгыш юл тарта торган әйбер, бик ул якка батмаска кирәк дип уйлыйм инде. Үзебезнең җырларыбызны без бит инде телне саклаучылар, илне саклаучылар, шушының белән ватанны саклаучыларга әйләнә. Фәрит, тапшыруда катнашырга теләк белдергәнең өчен һәм катнашканың өчен сиңа бик зур рәхмәт. Сиңа әйткәнемчә инде тагын да зур уңышлар телибез. Без хөрмәтле тамашачыларыбыз белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз. Сау булыгыз.